Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында. Күршеләр авырый, бездә саклык чаралары күрәләр. Шул дүрт районнан бер нәрсәдә булмаска. Күкәйдән башлап Кыш гриппы республикага үтеп кермәсен өчен ниләр эшләнә? Гөлнас Сайфетдинова күрде. Йорт әзер, ә балансқа алучы юк. Мин декретта утырам бер үзем, ирем үзегенә эшли. Кыен бит инде алай. Ни өчен Салават күпрендә яшәүчеләр фатирга түләү өчен ана капиталын куллана алмый? Айза Шаймардан. Җиләк белән гөмбәне курыкмыйча сатарга мөмкин булачак. Җиләк кирәк, гөмбә сорыйлар. Яңа закон проектының өстенлекләрен Ләйсан Сабирова бәяләде. Татарстан алдынгылар рәтендә. Чагыштырып карасак, башка регионнар белән без пока барабыз 4нче урында, но безнең динамика бик көчле. Электрон больничный карталары бирү буенча республиканың кайсы районы 1нче урында? Раилә Вәлиуллина белеп кайтты. Күршеләрдә кыш гриппы Татарстан саклык чараларын күрергә мәҗбүр. Ширинде Курск, Орел, Ростов, Саратов, Пенза өлкәләрендә башланган. Бу көннәрдә Чувашиягә килеп җиткән. Беренче чиратта аларга чиктәш Татарстанның Буа, Чүпрәле районнарына куркыныч яный. Россиянең кайбер ит җитештерүчеләре инде кышларның күпчелеген юк итәргә дә мәҗбүр. Былтыргы ачы тәҗрибәсе булган Татарстанда нинди саклык чаралар күреләсен? Бу хакта тулырак Гөлнас Сайфетдинова. Вы меня здесь содержите в закрытом помещении. 300 тауыгы бар, шуларга степ үрдәкләр алырга җыена. Башкаланың Юдино бистәсендә яшәүче Ирина Скворцова 30 ел кыш корт асрый. Гриппның Татарстан чигенә якынлашуын ишеткән инде. Куркытты бу хәбәр, авырый башласалар юк итәсе була бит. Йомырка да булмый, тавыклар да. Бу Малиновка посты кыш гриппы теркәлгән төбәкләрдән килүче йөк машиналарына биредә аерым игътибар, барлык тереклек һәм әзер ит продукциясын тикшереп кенә кертәләр. Постта Россельхознадзор һәм ветеринар күзәтчелек идарәсе хезмәткәрләре кизү тора. Ведется круглосуточное дежурство. Тәүлек буена кизү торабыз. Көненә 30лап йөк машинасы тикшерелә. Ветеринар таләпләр буенча барда тәртипме документлардан шуны карыйбыз. Законсыз кертелгән кош-корт әзер продукцияләгә ачыкланмады. Андыйлар булса, без машиналарны кире борып, республика чигенә кадәр озатырга тиешбез. Россия буенча кыш гриппының 60 чыганага ачыкланган республикага да куркыныч яный. Чувашия якында гына. Анда авыру инде 5 районда теркәлгән, карантин игълан ителә. Чиктәш Татарстанның Буа, Чүпрәле, Тәтеш районнарында да контроль көчәйтелә. Бөтен республика куркыныч астында кала, аның бит берсе дә хозяйственный связь бездән берничек тә без аны теге барсында җабып, бөтен җиргә милиционер куеп, границалар куеп алай итеп булмый. Грипп йорт янынан ушучы теләсә кайсы кыш белән килергә мөмкин. Шуңа да тавык, чебеш, каз, үрдәкләрне ябылуда тотарга, сулыкларга җибәрмәскә киңәш итәләр. Шулай ук ишек алларына кыргый кышларны куркытып торучы җайланмалар куюда комачау итмәс. Углу повесить. Серьезно? Да, это не шутка. Республикада кыш корты булганнарны инде яздан ук кисәттеләр, белешмәләр тараталар, саклык чараларын белергә тиешләр, әмма уяулыкны арттырасы бар. Узган ел Татарстанның 5 районында карантин игълан ителгән иде. Симптомы, хрипы, кашли. Кышларның үпкәләре ялкынсына, кикрикләре алсаланып, хәлсезләнеп, күпләп үлә башласалар, бу кыш гриппының билгеләре. Әгәр безгә шулай дип мөрәҗәгать итсәләр, үлгән кышны лабораториягә алып барып тикшерәбез. Ансыз төгәл диагноз куеп булмый. Әмма кышчылык предприятиеләре фермерлар өчен ветеринар таләпләр шәхси хуҗалыкларныкыннан катгыйрак. Кайберсе эшен продукция артыннан килгән машиналарны территориягә кертми торган итеп көйләгән. Шул рәвешле дезинфекция китәләре куела. Июньдә Пенза өлкәсендәге бер компанияга 470 мең күркәне юк итәргә туры килгән иде. Зыян 400 миллион сумлык. Ә узган республиканың Лаиш районы кышчылык комплексында 450 мең тавыкны яндырдылар. Гөлнас Сайфетдинова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда Пенза өлкәсеннән кертелгән 124 килограмм вируслы кыш итен кулланылыштан алганнар куркыныч продукцияны вакытында ачыкларга аның кая күпме китүен күзәтергә Меркурий электрон ветеринар сертификациясе ярдәм иткән. Татарстанда эшмәкәрләр ел башыннан шундый 14 миллион документ алган. Ә менә сертификация йөрүчеләргә әлегә шелтә генә белдерәләр, соңрак инде штрафта салыначак. Яңа системага күчүдә нинди кыенлыклар бар, халык моны ничек кабул итә? Бу хакта бүген журналистларга да сөйләделәр. Сертификациягә айрым хуҗалыклар авыр килә. Чөнки безнең үзебез яктан да эшләп җиткермәүдер инде. Күп кеше югалып кала бит. Сыер савучыга бүген 1-2 сыер тоткан кешегә биденарга ничек кенә булса да 10 литр сөтен тизрәк тапшырып, акчасын алырга гына.
Йорт инде әзер, ләкин балансқа гына куелмаган Салават күпер торак комплексында яшәүчеләр үз фатирларын хусусыйлаштыра алмый. Нәтиҗәдә яшь гаиләләр ана капиталы белән ипотека каплау мөмкинлегеннән дә мәхрүм. Югыйсә, үй төзелеп файдаланырга тапшырылганга 7 ай вакыт узган. Ни өчен йортны баланска кабул итмиләр? Бу нинди уңайсызлыклар тудыра? Тулырак Айза Шаймарданов. Безнең монда утеплитель ахыры юк, монда утеплитель юк. Бу стенада температурный шов. Монда идәндә бик салкын. Бу проблемаларның башы гына. Яртыйлык Фасхетдиновлар гаиләсе 3 бүлмәле фатирда чын бәхет яулаганда яши башлаган. 2 балалары бар, тик башлары мәшәкатьтән чыкмый. Баксаң, йорт һаман баланста түгел. Шуңа да монда яшәүчеләр аны хусусыйлаштыра алмый. Бу исә төрле борчулар тудыра. Мәсәлән, ана капиталын кулланырга теләүчеләргә. Мы платим порядка 20 тысяч. Без айына 20 мең сум ипотека түләбез. Әгәр ана капиталы белән каплый алсак, айлык сума 30%-ка кими. Бу сизелерлек файда булыр иде. 453 мең әйтәләр инде иң беренче процентка китә дип. Основной долг күчерелмәй пока. Только процентка гына безнең договорда да язылган, ул процентка күчә дип. Вот менә хәзер көтәбез инде. Хотя бы шул процентларын булса да кимтәс килә. Барыбер менә мин декретта утырам, бер үзем ирем үзе генә эшли. Кыен бит инде алай. Мин мәсәлән собственностька оформить итәсем килә квартираны, ипотеканы ябасым килә, түләп бетерәсем килә. Салават күперендәге Тансы урамының 7нче йортының тарихы чыннан да катлаулы. Беренчедән, ул вакытыннан 2 елга соңрак төзелеп бетелә. Икенчедән исә объект узган елның декабрендә тапшырылган, әмма бүгенгә кадәр, ягъни инде 7 ай ул баланска куелмый. Бу уңайдан подъезд төбенә бер төркем яшь гаиләләр чыкты. Алар дәүләт фондына берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән. 9 июнь көнне килгән хатта йортны баланска алынмауны Казанның капиталь төзелеш һәм реконструкция идарәсе белән төзүче ПСО Казан ширкәтенең кирәкле документларны тапшырмау белән аңлатканнар. Алар кабул итү акты белән бәяләр турында белешмә кагазын әзерләмәгән. Хатта әйтелгәнчә, 1 июльдә йорт баланска күчәчәк дип ышандырганнар. Тик һаман юк. Идет нарушение сроков. Әгәр вакытында йортны баланска күчермиләр икән, бары бер генә юл кала. Судка мөрәҗәгать итү ди юристлар. Конечно, он может обратиться в суд и монда яшәүчеләр мәхкәмәгә мөрәҗәгать итеп компенсация таләп итә ала. Килешүдә язылган срокны бозу нәтиҗәсендә китерелгән зыянны каплауны сорарга мөмкиннәр. Әлегә Салават күперендәге бу йортта яшәүчеләрнең берсе дә судка мөрәҗәгать итмәгән. Бу ахырчык төзүчеләрнең намусы уянуга өметләнәләр. Айза Шаймарданов, Данил Филатов, Ринат Сайфин, Яңа Гасыр каналы. Морҗа һәм морҗа түгел дип язылган футболкалар чыгаручыларны прокуратура тикшерә башлаган. Казандагы Ситай кием җитештерү бренды товарлары интернетта зур шау-шу уятты. Бу хакта репортажны без Татарстан хәбәрләрендә кичә күрсәттек. Кызлар морҗа һәм морҗа түгел дип язылган футболкаларны рекламалый. Кайберәүләр әлеге сүзләр рус хатын кызларын кимсетү дип кабул итә. Хәзер футболкалар сатуда инде юк, интернеттагы гауга сәбәпчеме, әллә инде алып бетергәннәрме, анысы билгесез. Заявление по данному факту в прокуратуру не... Прокуратурага әлеге факт буенча гариза килмәде. Күзәтү ведомствосы бу очракка массый күләм мәгълүмат чараларына мониторинг уздырган вакытта игътибар итә. Хәзер әлеге эш буенча тикшерү бара. Җиләк һәм гөмбәне теләгән кадәр җыеп сатарга мөмкин булачак. Россия Дәүләт Думасы депутатлары урман байлыкларын җыюга булган шикләүне бетерергә уйлый. Гамәлдәге тәртип җиләк шикләве гөмбәне арендага алынган кишәрлектән җыярга гына рөхсәт итә иде. Ягъни базарда сатып утыручы апалар легаль булмаган сәүдә белән шөгыльләнә дигән сүз. Җәмгыятьтә көлке тудырган законның ничкәлекләре һәм аның киләчәге турында Лейсан Сабирова. Олы юл буенда яшәүче авыл халкы гомергә җиләген дә, гөмбәсен дә чыгып юл кырыена сата. Татарстанда шушы кәсеп белән дан тоткан авыллар да аз түгел. Иң оста җиләкчеләр Мамадышта яши. Урта Кирмән, Уразбахты, Түбән Яки халкы җыеп саткан каен җир җиләкләре тоннага җитә. Җәй көз айлары Лаешның Кече Елга, Полянка, Имән-Кискә авыллары эчендә сәүдә чоры. Машиналар туктыйлар да сорыйлар, җиләк кирәк. Җиләк кирәк, гөмбә сорыйлар. Ихтыяҗ булгач, тәкъдимдә бары җир җиләгенең килограммын Казан базарында 250 сумнан саталар. Сезонный зарабатываем на этом. Сезонлы кәсепчеләрнең күбесе урманга, болынга чыгып кирәген җыя да сата, әмма тыныч ау аны шулай дип татыйлар. Урман кодексы нигезендә катгый кысаларга кертелгән. Хәзерге кагыйдә буенча сатуга җиләк шикләвек яки гөмбә чыгарырга уйлыйсың икән, урманда махсус участок арендаларга кирәк. Бу Урман кодексының 32-нче маддәсендә күрсәтелгән. Югыйсә эшмәкәргә штраф яный.
Шулай итеп, элек-электән җиләк җыйган болынга бару өчен кулыңда рөхсәт кәгазе булырга тиеш. Дәүләт думасы депутатлары кәсепчеләрне легаль кырга чыгарырга уйлый. Урман байлыкларын теләгән урында җыеп, ирекле сатуга рөхсәт биргән закон проектын эшләү тәкъдиме бар. Целые деревни жили же на сборе. Элек авыллары белән җиләк гөмбә чикләвек җыеп сатып акча эшләгәннәр. Закондагы җитешсезлекләр аркасында бу гамәл хәзер тыела. Моны төзәтергә кирәк. Мин аны хуплыйм. Әлбәттә, ниндидер күпмедер дәрәҗәдә муниципаллар тарафыннан кеше проект кертеп киткәндә җыйган ниндидер бер билгеләмә кирәктер. Күпмедер дәрәҗәдә. Моны инде икенче мәсьәлә. Менә әгәр без бу Ходай биргән әйберләрне дөрес итеп кулланып, табигатькә зыян салмаса, безнең кешеләребез өчен дә, җыйганнар өчен зур бер тәрбиш булыр дип уйлыйм. Булган законга төзәтмәләр кертәчәк канун проекты көз көне дәүләт думасында каралырга тиеш. Ләйсән Сабирова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бензин салып бетермәгән өчен штраф Росстандарт ягулык станцияләренә карата җәза кулланырга җыена. Шундый факты беренче тапкыр ачыкланса, компаниянең еллык әйләнешеннән 1%, икенче очрак теркәлсә 3% күләмендә штрафка тартмакчылар. Мондый карарга ведомство ягулык станцияләрен тикшергәннән соң килә, анда күренгәнчә уртача 1дән 20%-ка кадәр ягулыкны салып бетермиләр икән. Кайбер урыннарда бу машина хуҗаларыннан законсыз акча эшләүнең тулы бер системасына да әйләнгән. Түбән Камада юл патруль хезмәте инспекторлары 16 яшьлек кызның гомерен саклап кала. Әтисе белән өйгә кайтып барганда кызның хәле начарайган. Ул аңын югалта, пульс сизелми башлый, суламый. Янәшәдән узып барган экипаж хезмәткәрләре туктап, кызга беренче ярдәм күрсәтә. Өянәк булгач, алар тизрәк сулый башласын өчен тырыша, коткаруны тиз һәм белеп тә башкаралар. Табиблар килгәндә инде ул сулый башлый, күзләрен ача, сөйләшә дә алган. Әтисе инспекторларга 1000 рәхмәтле, алар булмаса балам исән калмас иде ди. Кыз хәзер хастаханәдә невролог күзәтү астында. Беренче вакыттан дыхание чыга башлады. Тагын беренче вакыттан күзләре ачыла башлады. Аннар уже тура башлады. Тура башлады, без әйттек. Утыр, турма. Мин әйтәм, син мине анлыйсыңмы? Күзләремне уйный, әйтә, то что әйе, анлыйм сезне. Аннары скорая звониттек, скорая килде, скорая алып китте. Менә шулай кызны спасли. Казан су буендагы җанатарлар майданын зур чаралар оештыру өчен кулланачаклар. Казан аренада футбол матчлары гына түгел, атаклы йолдызлар катнашында концерт, тамашалар да оештырылырга мөмкин. Бу хакта бүген журналистларга хөкүмәт йортында сөйләделәр. Гаилә үзәге янындагы заманча, уңайлы инфраструктураны дөрес итеп файдаланырга кирәк. Мисал өчен Яңа ел бәйрәмнәре, шәһәр көне һәм башка зур вакыйгаларны биредә үткәрү күздә тотыла. 45 мең тамашачыга исәпләнгән Казан аренаның беренче катында исә 1,5 квадрат метр майданында Татарстанның спорт музее барлыкка киләчәк. Стадион футболдан тыш җыр-моңнардан да яңгырап торачак. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Быел Татарстанда мәктәпкәчә ничә учреждениедә капиталь ремонт ясалачак. Бу объект килүе безгә күңелебезгә бик ошады. Руслан Хөснетдинов белеште. Читтә гомер итүчеләре туган җирләрендә хезмәт куючыларны зирекле очраштырды. Ничә ел очрашмаганнар белән күрешәбез. Аллага шөкер. Нурлат районында үткән авылдашлар бәйрәменнән Гөлназ Гыйниятова. Татарстанның җәмәгать урыннарын төзекләндерү тәҗрибәсен бу көннәрдә Мәскәүдә тәкъдим итәләр. Россия башкаласында урбанистика форумы башланды. Анда Рөстәм Миннеханов җитәкчелегендәге республика делегациясе дә катнаша. Шәһәр мөхите темасы форум белән генә чикләнмәде. Татарстан президенты Дәүләт думасында федераль проектны гамәлгә ашыру буенча үзе җитәкләгән иҗтимагый совет утырышында уздырды. Тулырак алдагы материалда. Бызлытау кушы вакыт машинасы Зарядье паркында Мәскәү үз кунакларына яңа тәэсирләр бүләк итте. Яңа форматтагы паркны Рөстәм Миннеханов йөреп чыкты. Татарстан өчен бу тәҗрибә кызыклы ди президент. Шәһәр мөхитен уңайлы итү өчен дөньядагы иң уңышлы проектларны бу көннәрдә Мәскәүдә тәкъдим итәләр. Урбанистика форумында Татарстан делегациясе дә катнаша. Танылган архитекторлар дөньяның иң зур шәһәрләре мэрлары киләчәк мегаполисы темасына фикер алыша. Үз эшләрен форумда студентлар да тәкъдим итә. Мәсәлән, Татарстаннан югары урбанистика мәктәбендә укучылар Казанның яңа моделен президентка күрсәтте. Проект башкаладагы социаль объектларның уңайлылыгын, дизайнын һәм җиһазландырылуын Мәскәү һәм Барселонадагы шундый ук хастаханә, спорт сарайлары белән чагыштырып бәяли. Рөстәм Миннеханов бу тәҗрибәне 2019 елгы программага кергән объектларны төзекләндерүдә кулланырга кушты. Функционально никто не спорит там, какая площадка, какое покрытие. А немножко вот холл какой должен быть,
там пространство. Заманча ял итү урыннары шәһәр инфраструктурасы үсеше турында Рөстәм Миннеханов Катарның муниципалитет һәм әйләнә-тирә мөхит министры белән сөйләште. Мөхәммәд бин Абдулла әл-Румайхи форумда төп спикерларның берсе. Бердәм Россия партиясе масштаблы шәһәр мөхите федераль проектын гамәлгә ашыра. Бүген Рөстәм Миннеханов җитәкчелегендә иҗтимагый совет утырышы узды. Бу беренче очрашу көн кодагында ярты елда башкарылган эш нәтиҗәләре. Әйтергә кирәк, проектта илнең 84 төбәге катнаша. Парк скверларны ишек алларын төзекләндерү, яшелләндерү өчен 57 миллиард сум акча бүлеп бирелгән иде. В 83 регионах с 18 по 23 марта текущего года состоялись рейтинговые голосования за проекты общественных пространств для благоустройства в первоочередном порядке. Голосование прошло на территории 823 муниципалитетов с общей численностью 75 миллионов человек. В нем приняло участие 18,5 миллионов наших граждан. Такие результаты еще раз подчеркивают, как важно спрашивать мнение людей при принятии решений по данному вопросу. Халык белән фикер алышынган проектлар төзелгән, объектларда эш бара. Рөстәм Миннеханов сүзләренчә, бу этапта халык төзекләндерү эшләрен күзәтеп торырга тиеш. Башкортстан, Самарада әйтик, җитешсезлекләр ачыкланган, аны төзәтү җирле хакимият җаваплылыгында. Совет шәһәр һәм бистәләрне төзекләндерү буенча төбәк архитектура тәҗрибәләренә конкурста игълан итте. Иң мөһиме җәмәгать урыны халыкка ашырга тиеш. Ләйсән Сабирова, Дина Газалиева, Александр Ярошов, Яңа Гасыр каналы. Мәскәүдә бүген төбәкләрдә калучы салымнар турында да сөйләштеләр. Утырышна Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Виталий Мутко алып барды. Очрашуда Рөстәм Миннеханов катнашты. Төбәкләрдә салым ташламалары үз-үзен ашата алмаучы субъектларга дотация җибәрү турында фикерләштеләр. Хәзер 1 октябрьгә кадәр 12 милли проект барлыкка киләчәк. Виталий Мутко сүзләренчә, төбәкләргә караган федераль программаларның барысы да сакланачак. Быел Татарстанда 85 балалар бакчасына капиталь ремонт ясалачак. Хәзер аларның барысында да эшгырли төзүчеләр белгиләнгән вакытка өлгерү өчен иртәдән кичкә кадәр эшлиләр. Казанның 160-нчы балалар бакчасында ремонт 1 ай элек кенә башланса да, 1 сентябрьгә ясап бетергә дә шандыралар. Төзекләндерүне хәбәрчебез Руслан Хөснетдинов та күреп кайтты. Казанның 160-нчы балалар бакчасында эш гөрли. Монда капиталь ремонтны 60 ел көткәннәр ниһаять 1 ай элек эшчеләр түбәне сүтә башлый. Хәзер корпусларда 70% эш башкарылган инде. Иң беренче билгечә бигрәк начар гына садыга инде төскерә. Түбәләрендә чиргән, аларны яңартты. Бүтәнсен истәге бөтен мусорларын җыштырып яңадан үтүбләтеп. Биредә 15 кеше эшли, буяучылар, сантехниклар, ут шыбыкларын сузучылар. Төп таләп барлык куркынычсызлык кагыйдәләрен төгәл үтәү. Электриканы үткәрдек, слаботочканы, пожар сигнализациялар, оповещение о пожаре. Буяучыларның да эшләре 40-ка ярырлык. Бина эчендә эссе булса да түзәбез диләр. Август ахырына кадәр өлгертергә кирәк. Сәгать 8-гә киләбез, 5-кә хәтлек эшлибез, кирәк булганда калып ташлыйбыз. Сәгать 6-га хәтлек без стенаны башта стеклохолос белән клейт иттек. Аннан соң шпаклевать итәбез, аннан соң буйбыз. Анда разруха, вот хәзер неде мотор. Быел Татарстанда гына 85 мәктәпкәчә белем бирү учреждениесендә капиталь ремонт уздырылачак. 160-нчы балалар бакчасын төзекләндерү өчен дә 26 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Әлеге балалар бакчасында бинаның эчке ягы гына түгел, тышкы ягы да тулысынча яңартылачак. Балалар урамда уйнау өчен әлбәттә инде кымап кайтачаклар һәм тулысынча яңа атынгычлар куячаклар. Димәк, балаларга күп көтәргә калмаган дигән сүз. Руслан Хөснетдинов, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда электрон больничныйлар алучылар саны арта. Хәзер авыруларның һәр өченчесе эшкә вакытлыча яраксызлык турындагы кәгазьнең шундыйын сайлый икән. Мондый төр электрон документ 1 ел элек гамәлгә керде. Больничныйларны эш бирүчегә компьютер аша гына юллаучылар арасында әйдә баручы хастаханәләр дә бар. Проектның өстенлекле яклары нинди? Хәбәрчеләребез сорашты. Ютәл, баш авырту һәм хәлсезлек. Җәй булга карамастан Зәйтүнә Ибраһимова салкын тидергән. Бүген Лаеш районының үзәк хастаханәсенә больничный тутыртырга килә. Документны кәгазь генә түгел, электрон вариантта да алу мөмкинлеге турында яңа гына белгән. Менә электронны больничный ясарга җөриләр, бик җайлы дип әйтәләр. Дусларым да, хезмәттәшләрем дә бик җайлы. Нигә Казанга барып җөрисе юк. Шушыннан урыннан гына бирәләр дип әйттеләр. Бик җайлы дип әйттеләр.
Быел ярты ел эчендә Лаеш үзәк хастаханәсендә шундый 3455 документ тапшырганнар. Бу барлык больничный кәгазьләренең 65% дигән сүз. Шуңа да хастаханә вакытлыча эшкә яраксызлык кәгазьләрен электрон вариантта бирү буенча Татарстанда беренче урында. Яңадан больничныйсын дупликат язар өчен барга кирәк, яңадан врачка алырга кирәк, амбулаторный карточка, минем ковидка чират алып яңадан кирәк кирәк. Чират алып керәләр, яңадан выписывать итәләр, яңадан керәләр, подписаларга мәшәкате бик күп. Хәзер бу мәшәкатьләр кимеде, безнең берсе дә юк дияргә була. Электрон больничныйлар узган елның декабрендә бирелә башлаган. Гыйнвардан исә тулысынча электрон форматка күчкәннәр. Табибларга да, авыруларга да документ тутыру эше күпкә җиңеләйгән. Элеккегә караганда хәзер күпкә җиңелрәк, бик уңайлы, киләсендә вакытында бик тиз генә тутырып бирәләр, бик тиз генә усырып бирәләр. Электрон больничный карталары аеруча да авыл җирлегендә яшәүчеләр өчен уңайлы. Документ булгач хата китмичә калмый. Аны төзәтер өчен авыл кешесенә район үзәгенә кадәр барырга кирәк иде. Хәзер исә эшләре җиңеләйгән, бары бер шалтырату җитә. Бүгенгә республикада барлык дәүләт оешмалары да электрон системага күчкән. Яңа төр больничный аша Татарстанлылар инде 308 миллион сум акча алганнар. Электрон документ пациентларга яңа мөмкинлекләр аша. Личный кабинетта ул кереп карыяла, каяның больничный классы, мәсәлән, я булган ачык мул фондтамы эш бирүчедән пока күпме түләрәти шул электрон больничный буенча качан вакытча килә, ул башына күрә. Россиядә барлыгы 1,5 миллион электрон больничный кәгазь алынган. Татарстан 4нче урында. Документларның 100 меңгә якынын республика табиблары биргән. Әмма социаль иминят фонды хәбәр иткәнчә, ел ахырына булсан тагын да артачак. Райля Вәлиуллина, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Моннан 100 ел элек 17 июльгә каршы төндә Николай II һәм аның гаиләсе атып үтерелә. Берничә көн элек тикшерү комитеты Екатеринбургта табылган сөякләрне соңгы император гаиләсенеке икәнлеген дәлилләде. Казанга патша сараеның фаҗигале вакыйгалардан соң ук ясалган сурәтләрен алып килделәр. Баратынский музейның ак залында патша авылы соңгы императорның соңгы резиденциясе исемле күргәзмә эшли башлады. Анда бер туган люмьерлар уйлап тапкан беренче төсле сурәтләр, ягъни автохромнар урын алган. Александр сараеның уникаль сурәтләрен күргән күргәзмә исә 17 августка кадәр эшли. Революцияга да, менә бу вакыйгаларга да төрле кеше төрлечә карый, тарих аңа үзенең бәясен бирер дип уйлыйм. Шулай да миңа элек-электән үк менә шул яшь балаларның, бер гынаксыз балаларның шундый тәртипле, матур, дус кына, тату гына яшәгән гаиләнең кинәт кенә вафат булуы бик авыр хисләр калдыра иде. Кремль бер ай джаз дулкынында яшәячәк. 19 июльдә Ольга Скепнер җитәкчелегендә Кремльдә джаз дип аталган фестиваль башлана. Ул 23 августка кадәр дәвам итә. Россия, Германия, Америка Кушма Штатлары, Япония һәм Голландиядан килгән артистлар ачык һавада 6 концерт куя. Джаз сөючеләргә исемнәре яхшы таныш булган артистларны һәр чәршәмбе Туп сарае мәйданында күрергә мөмкин булачак. Фестивальдә авангард юнәлештәге көйләр дә яңгырар дип көтелә. 55 ел һәм оннан да озак еллар бергә гомер итүчеләр, икмәк үстерүчеләр, быел мәктәпне тәмамлаучылар беркем дә игътибардан читтә калмады. Республиканың Нурлат районы Зирикле авылында авылдашлар очрашуы үтте. Бәйрәмгә илебезнең төрле почмакларыннан якташлар җыела. Очрашуларның күңелле мизгелләре, халыкның хис кичерешләре киләсе материалда. Авылдашлар бер-берсен яхшы белә, сөйләр сүзләрдә табыла. Әлеге чара читтә яшәгәннәрне туган җирләрендә хезмәт куючыларны бергә күрештерү өчен менә дигән мөмкинлек. 2 ел очрашмаганнар белән күрешәбез. Аллага шөкер. Шушының хатлы кинәнеп килдек инде. Авыл яши. Булай булгач без дә яшибез, Алла теләсә. Яши. Кинәнеп торабыз. Карагыз әле нинди матур бизәгәннәр, балалар, бөтен әйбер килгән. Ризыклар дисең, шашлыкмы, уеннар. Авылда тормышның гөрләвенә шатланып яшәүчеләр бер рәй сапагына түгел. Монда тудык, монда үстек дип горурланып Сания апа Насыйбуллина. 83-тә булсам да, әллә 83-тә, әллә 18-дә бер нинди үземне карчык дип санамыйм. Ник дисәң, яшәр, тормыш матур, дөнья матур. Халык матур яши. Туган авылны сагыну хиссе читтә яшәүчеләрдә аеруча көчле. 35 ел Вологда шәһәрендә гомер иткән Динә Юнысова шундыйлардан. Шуның хәлендә күңелле хисләр, мин монда хәзер бу бәйрәмнәрдә бер 40 ел булганым юк иде. Шуның хәлендә күңелле классташларымны күрдем, дусларымны күрдем. Шуның хәле мин шат, шуның хәле рәхмәтле. Бәйрәмдә зак еллар бергә гомер иткән 9 пар гаиләне дә кутладылар. Тырыш механизаторлар, комбайнчылар да читтә калмый. Чәчеп, үстереп, бейингесе көндә урак башланыр алдында шундый матур кырлар ясап куйганнар өчен улы рәхмәтемне җиткезәмен.
Зирекледә 175 хуҗалык авыл үзенең төзеклеге белән аерылып тора. Юллар салынган, урамнар балкып тора. Якын киләчәктә бу анны төзекләндерү. Монда авылга димәк, кунаклар да еш кайтачак. Очрашулар әле күп булачак. Нурлат телевидениесе белән берлектә Гөлназ Гыниятова, Яңа Гасыр каналы. Чыгарылышыбызны озак футбол тәнәфесеннән соң гадәттәгечә Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, нинди яңалыклар белән бүген сөендерәсең? Хәерле кич, Фәнис, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Безнең Казанда берничә көннән кабат чемпионат башланачак. Монысы инде футбол буенча түгел, пляждагы гандбол буенча. Моннан тыш Рубин һәм Акбарс командалары да алдагы сезонга әзерләнә башлады. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Хватит мечтать! В автоцентре Марка пора покупать! Только до конца июля японский Datsun Ondo всего за 359 тысяч рублей. 4 пятерки, 3 семерки. Время жарких предложений в Азинавто. Только в июле автомобили «Лада» с выгодой до 155 тысяч рублей. Успейте совершить выгодную покупку на особых условиях. Азинавто, Минская 1, телефон 512 12 12. Ждешь скидок? Спеши в автоцентр Марка Nissan на Чуйкова. Там Nissan Альмера от 545 тысяч рублей. Звони 4 пятерки, 3 единицы. Заведи «Ладу» летом и выгоду получи при этом. Гранту, Весту и X-Ray. Забирай у нас скорей! Выгода до 115 тысяч рублей и выгодный кредит. Автоцентр «Парус». Подробности 5 541 541. Болгар радиосы тәкъдим итә. 30 август Пирамида концертлар залында Болгар радиосының бәйрәм концерты. Катнашалар Айдар Галимов, Гүзәл Уразова, Данир Сабиров, Илсия Бадретдинова, Венера Ганиева, Филис Кахиров, Ришат Тухватуллин һәм татар эстрадасының популяр йолдызлары. Башлана 18 сәгатьтә бәйрәм концертына рәхим итегез. Футбол буенча дөнья чемпионатыннан соң стадионнар узак вакыт бушап тормаячак. Киләсе атнада Россия чемпионаты башлана. Рубин командасы 29 июль көнне Казан-Аренада Краснодар белән көй сынашачак. Әлегә Казан клубы әзерлек җыеннарында. Рубин футболчылары бу көннәрдә Австриядә җыеннарда икенче контроль уенында Казан клубы Хорватия коллективы белән очрашты. Нәтиҗәдә Хорватия чемпионатындагы бронза медаль иясе 1-0 исәбе белән Рубиннан үстен чыкты. Бу очрашудагы 1-1 гол Казанлар капасына 62 минутта килеп керде. Тиздән Казанда кабат дөнья чемпионаты башланачак. Киләсе атнада пляждагы гандбол буенча халыкара ярыш старт ала. Анда 32 илдән җыелма командалар көй сынашачак. Гамәлдәге Гагарин кубогы иясе Акбарс бу көннәрдә Сочида җыеннарда. Акбарс хоккейчылары да яңа сезонга әзерлек белән мәшгуль. Казанда футбол буенча дөнья чемпионаты уеннары узу белән бәйле Зиннәтулла Билетдинов уенчылары Сочида шөгыльләнә. Спортчылар медицин тикшерүендә шунда үтте. Җәйге яллардан соң хоккейчылар үзләрен физик яктан бик яхшы хис итә. Саба районында иң оста картингчыларны ачыкладылар. Аргамак автодромында иң оста катнашучылар җыелган. Анда Идел буе һәм Урал федераль округы кубогына узучы ярышлар үтте. Моннан тыш анда Татарстан чемпионаты һәм Республика кубогы да уза. Татарстан данын Казан, Чаллы һәм Саба районы спортчылары яклады. Мавыктыргыч узышларда Саба, Тольятти һәм Ишләбе вәкилләре җиңүләрен бәйрәм итте. Эшче яшьләр Чаллыда пляжда волейбол уйнай. Кояшлы көн, эссе һава торышы, чистакым һәм янәшәдә тын гына агучы елга пляждагы волейбол өчен менә дигән шартлар бу. Гүзәл затлар арасында 7 команда җиңүче исем өчен дәгъва кыла. Узган ел Алабуга коллективы чемпион булып танылган иде. Ярыш хуҗасы Чаллы кызлары да зур әзерлек һәм җаваплылык белән килгән. 3 ел рәттән лидерлыкны саклап килүче автошәһәр егетләреннән калышмаска тырышалар. В прошлом году были на 3-м месте. Без узган ел 3-нче урында калган идек. Аннан алда көмеш медальләргә ия булдык. Җиңүче команда 2 атнадан соң гына билгеле булачак. Инде август айында оешма вәкилләре спортның тагын бер мавыктыргыч төре пейнтболда осталыкларын күрсәтергә җыена. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Спорт белән шөгыльләнегез. Сәламәт тәндә, сәламәт акыл. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, эфир үзе шуны һава торышы белән дәвам итә. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күпәтелисезме? Данил Майстер моны шыңга ашырыр. Июль айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Майстер, Казан, Восстание, урам 23-нче йорт. Телефон 2 167 166.
Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бөгелмә, Баулы, Знакайда яңгырлы. Температура 24 градус жылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Лабугада шулай ук яңгыр көтелә. 26 градус. Төньякта Минзәле, Игорь Менделеевскида яңгыр булу ихтимал. 25 градус жылы. Көньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта яңгыр яуып үтәчәк. Температура 24 градус жылы. Булгар Бош Үпрәледә яңгырлы 26 градус. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда синоптиклар яңгыр вәгъдә итә. 25 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә температуралар бераз гына түбәнәя. Отряды чәчәк сатучылар клубы 18-19 июльдә сәгать 10-нан 6-га кадәр Гвардия урамы 54-нче йорт 1-нче корпуста узачак, күргәзмә чәчәк сатуга чакыра. Башкалабыз Казанда шулай ук яңгырлы, температура 23 градустан 25 градуска кадәр җыла. Көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 747 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чыдамлылыгы 77%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлеге сәгатькә менә шулар. Сезнең һава торышы белән Альбина Шихапова таныштырды. Исәнлектә күрешик. Сау булыгыз.